Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. 63-13 йортында кайнар су юк, кайчан булачагы да билгесез. Сәбәп нәрсәдә? Тукталыш павильоны бар, җыелы кишүе юк. Шәһәрдәшләр Зәп бистәсендә куркыныч участокка зорлана. Урынга Ләйсән Ханова чыкты. Тукай яр буен шәһәрдәшләр генә түгел, күселәр дә үз итә. Кимерүчеләрнең бу төрө кеше сәламәтлеге өчен куркыныч түгелме? Яңа йортта кайнар су юк, кайчан булачагы да билгесез. Бу хәбәр безнең кайнар элемтәге 63-13 йортында яшәүчеләрдән килде. Алар фатирны социаль ипотека программасы буенча узган елның декабрендә алганнар. Кыш көне җылылык белән проблема булмаган, әмма хәзер җылылык шелтәренең файдалануга тапшырылмавы ачыкланган. Мәсьәлә кышка кадәр хәл ителерме? Алдагы сюжетыбызда. 63-13 йортында 170 фатир. Моңа кадәр кайнар су һәм җылылыкка кытлык булмаган. Проблемалар план буенча кайнар суны туктаткач килеп чыккан. Горячей воды у нас нет. 23 числа должны были воду дать. До сих пор нету. И не обещают. А что говорят? Говорят, что договор не заключен с теплосетями. И отопления не будет, и горячей воды. Фатир хуҗалары әйтүенчә, яңа йортның җылылык шелтәре файдалануга тапшырылмаган. Кешеләр кайнар су һәм җылылык өчен түләмәгәннәр. Квитанциядә ул пунктлар булмаган. Тиешле документлар булуга кайнар су биреләчәк, әмма кайчан билгеле түгел. Кайнар су юк. Җылылыкны аердылар. Хәзер инде безгә әйтәләр, кайнар суда җылылык тагын булмаячак дип. Бер айдан инде отопительный сезон башлана. Без бәләкәй балалар белән монда ничек яшәргә тиешбез? Әйтәләр, документлар белән ниндидер әйбәт түгел документлар, шуңа әле кайчан бирәсен белмиләр. Отоплениены да могут вообще не дать. Бирмәскә могытлар. Йортта яшәүчеләр берничә тапкыр идарә итү компаниясына мөрәҗәгать иткәннәр. Йорт Казан оешмасына карый. Алар әйтүенчә, җылылык коммуникацияләрен Ремстрой ясаган, әмма тиешле документларны Яршалы җылылык шелтәре предприятиесына тапшырмаганнар. Управляющая компания пыталась заключить договор на поставку энергоносителей. От набережных тепловых сетей пришел отказ. Не хватало документов, акта о сдаче в эксплуатацию сетей. Ну и вот и до сегодняшнего дня, эти сети, не сданы в эксплуатацию. Идарә итү компаниясе барлык инстанцияләргә мөрәҗәгать итеп караган, әмма нәтиҗәсе юк. Хәзер алар судка бармакчылар. Мәсьәлә хәл ителмәсә, 63-11, 63-12 йортларында шул ук хәл көтәргә мөмкин. Римма Султанова, Валерия Новожилова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Тукталыш павильоны бар, әмма җәяүле юлы юк. Шәһәрдәшләр гомерләрен куркыныч астына куеп, юл аша чыгуларын дәвам итә. Куркыныч участок Низаметдинов урамында. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, элек биредә зебра ясалган булган. Ләйсән Ханова дәвам итә. Низаметдинов урамында машиналар хәрәкәте шактый көчле. Күргәнегезчә, менә бу урында җыелы кишүе билгесе ясалмаган. Шуңа күрә бу куркыныч урыннарның берсе ди шәһәрдәшләр. Бирдә тукталыш урыны булса да, автобуслар сирәк туктый, пассажирлар да юк. Әмма берничә минут эчендә генә дә гомерләрен куркыныч астына куеп, юл аша чыгучы кешеләрне шактый күрдек. Долго обходить через светофор, поэтому лучше здесь поставить пешеходный переход. Опасно, так как много машин. Нужен. Потому что здесь, видите, общежитие, там с военкомата идут сюда, куда переходят. Бу урында элек җәяүле юлы булган, хәзер инде аның билгесе дә юк, биргә зебрада ясамаганнар. Алар булган җәяүле юлы Яршалы проспектына таба. ЮХИДИ идарәсендә билгеләп үтүләренчә, шәһәрдәшләр юл аша нәкъ менә шундый махсус урыннардан чыгарга тиеш. Юлның әлеге өлешендә җәяүләргә чыгарга юл бар, шуңа күрә җәяүләргә шәһәрдәшләребезгә шуны әйтәсе килә, үзләренең гомерләрен һәм сәламәтләрен куркынычсызлык астына куймас өчен алар әлеге җәяүләр юлына барып җитсеннәр иде. Ике юл арасында калган баскычлар да кешеләрне шушы урыннан юл аша чыгарга этәрә күрәсең. Шуңа күрә аларны алсалар һәм ике арага койма куйсалар, проблема үзеннән-үзе хәл ителер иде дигән фикердә күп кенә шәһәрдәшләр. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Безнең ишек алды Татарстанның Дәүләт Советы депутатлары ишек алды территорияләрен яңарту буенча шул исемдәге яңа республика программасын эшләү тәкъдиме белән чыкты. Әлеге программа ярдәмендә 5 ел эчендә шәһәр һәм район үзәкләрендә күп фатирлы йортларның ишек алларын төзекләндерү тәкъдим ителә. 2009 елда программаның беренче этабы старт алды. Аның кысаларында шәһәрдәшләр белән очрашулар оештырыла. Аларның берсе 48-16 йорты ишек алдында узды. Лилия Гатина сюжеты.
Шәһәрдә безнең ишек алды программасы кысаларында актив эш башланды. Депутатлар халык белән очрашып, аларның теләк тәкъдимнәрен тыңлый. 48-16 йортында яшәүчеләр дә әлеге программа кысаларында үз проектларын депутатларга тәкъдим итте. Әлеге йортта 400-дән артык фатир исәпләнә. Йорт буенча җаваплы Николай Васильев сүзләренә караганда, активистларның инде 2018 елда ук башкарма комитет тарафыннан расланган әзер проекты бар. Аны тормышка ашыру өчен 9 миллион 400 мең сум акча кирәк. Әмма финанслар әле һаманда бүленеп бирелми. Расширение проезжей части, тротуары меняются, освещение все сдвигается, расширяется. У нас система какой уникальный дом. Смотрите, один въезд Горловска. Мы видим, 5 подъездов туда, тупик, 7 подъездов туда, тупик, 12 подъездов в одно Горловское, 19 на 36, 400 квартир. Безнең ишек алды программасы кысаларында сметага спорт зонасы төзелеше дә кергән. Чөнки 400 фатирлык бу йортта ни бары бер балалар майданчыгы бар. Шәһәрдәшләрнең программага өметләре зурдан. Юлларны киңәйтәсе бар, тротуарларны алыштырасы бар. Мондый программалардан башка гына текущий ремонт исәбеннән генә алыштырып булмый. Шуңа бик шатбыз мондый программалар булганына. Әлеге программа үз эшен 2019 елда башлап җибәрде. 5 ел эчендә Татарстан Республикасының барлык шәһәр һәм район үзәкләрендә күп фатирлы йортларның ишек аллары төзекләндерелергә тиеш. Июль ахырына кадәр шәһәрдәшләр белән очрашулар узачак, теләк тәкъдимнәрне туплаячаклар. Ә инде ел ахырында Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгы сайтында аларның әзер проектлары урын алырга тиеш. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Тугай яр буенда күселәр, алар камышлар арасыннан чыгалар. Яр буенда калган ризык кисәкләрен электереп, яна шунда ук кырып китәләр. Бу хакта видео язманы безгә тамашачыбыз Эльвира Галимова юллаган. Су өстендә үрдәкләр бик күп, шәһәрдәшләр аларны ошата, алардан артып калган ризыкны күселәр чыгып ашый ди ул. Кимерүчеләрнең бу төре кеше өчен куркынычмы? Сорауга җавапны Лестән Ханова эзләде. Опа, мамулька, давай. Александр Сомов хәвәскәр балыкчы, Тукай яр буенда Мәләкәс елгасында ул еш кына андатыралар күрә. Әмма күселәргә очраганым юк ди. Вот такие рыжики, красивенькие, мимо меня всегда. Я рыбачу, они мимо меня проходят. Она не одна, вдвоем, втроем они там плавают. Газ бистәсендә яшәүче икенче шәһәрдәшебез Олег Иванов бирдә күселәрне еш күрә. Алар куркыныч түгел, бу бит табигать дигән фикердә ул. Мы кормим уток. За счет уток живут, там вот голуби прилетают, воробьи прилетают, крысы кормятся. Крыс вывести нельзя. Сейчас начнем бороться с крысами, травить их, отравим голубей, воробьев, рыб, уток, а крысы останутся. Так что от этого никуда не деться, это экосистема. Күселәрне без дә күрдек, тирә-як тынып калуга башта камышлар арасыннан аларның берсе килеп чыкты. Тиз генә эпи кисәген эләктерде дә өненә кереп качты. Аннары тагын берничәсе күренде. Если не трогать, они безопасны. Нет, ну тут у нас ручные они. Балалар экология, биология үзәге җитәкчесе Владимир Товмус сүзләренә караганда, күселәр безнең җирлек өчен сирәк күренеш түгел. Аларның үрчүе турдан-туры ризык күплегенә бәйле ди ул. И чаще всего в природе крысы они не агрессивны, стараются убежать, спрятаться. Но все же они могут быть переносчиками различных заболеваний. И если их напугать, если за ними гоняться, если на него наступить, то они, конечно, могут укусить. Биолог сүзләренә караганда, кешегә зыянлы булмасалар да, күселәрнең үсемлек һәм икмәк кенә түгел, хайван үләкселәрен дә ашауларын онытмаска кирәк. Алар авыру булган очракта, күселәр дә чир таратучыларга әверелә. Димәк, аларга кагылмауың яхшы. Лесен Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 31 июль көне республиканың кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле халыкны кабул итәчәк. Аралашу сәгать 11-дән көндезге 2-гә кадәр видео режимда барачак. Шәһәрдәшләр сорауларын ГЭС бистәсендәге доверие, ышаныч социаль хезмәт күрсәтү үзәгеннән бирәчәкләр. Моның өчен экранда күрсәтелгән телефон буенча алдан шалтыратып язылырга кирәк. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? Пеплас! В магазинах Пеплас всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц. 5 девяток единица. Комфортабельные поездки в Казань. Забираем с ближайшей остановки. Каждая 10-я поездка бесплатная. Единый многоканальный телефон. 5 девяток единица. Довезем вас до столицы.